Рәйс апа, тегү эшенә кайчан өйрәнгән идегез? Тегү эшенә кайчан өйрәнгән идегез? Кем өйрәткән иде? Әнием дә тегүче, әти дә, шулар да өйрәнгән иде инде бала чакта. Бу машина үзегезнекеме соң? Кем биргән иде? Бу машина әти машинасы. Ул әти тегүче, тоже эштән кайткач кешеләргә киемнәр тегеп утырадыр. Ничә яшьтә тегәргә өйрәндегез? Әнием дә бик матур күлмәкләр тегеп бирәдер. Иптәшләренә, мин дә үземнең кызларның иптәшләренә бик күп тегеп кигездем инде. Кызларымны шикелле итеп, матур итеп тек әйтәләр. Авыл халкына бик күп теккәнсез инде алай булгач. Авыл халкына бик күп кием салым теккәнсез. Мен монда бит тегү цехы бар. Шунда да ведущий булып эшләдем мен. Шунда тегүчеләр өйрәттем. Үзем bir класс, 2 класс укыган кызларны җыеп тегәргә өйрәттем шуларны. Күбесе үлде инде, 1-2 генә исән хәзер. Син безнең икенче әни дип әйтәләр инде. Хәзер дә сорашканда. Рәйс апа, менә оста тегүче булу өчен сәләт кирәкме, тырышлык кирәкме? Кайсысы мөһим? Аңладым. Әни әти теккәченнән миндем дә алар белән тегәсем киләдер. Монда кердем дә үзем мондагы тегүчеләрне бүрек тегәргә өйрәттем. Шуннан соң бүрек тегә башладылар ирләргә. Монда олы абыйлар эшлиләр ул вакытта. Алар бар да ул битләр инде. Апалар да ирләр эшлидер ләкин бездә тегүче булып. Теләсә дә бар безнең филиал, аны май заводы кырыенда bir здание бар бит. Шул безнең здание инде анда төшәдер, барадыр. Менә